أشهد أن لا إله إلا الله. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату, мусулман кардәшләрем, республикабыз халкы, хөрмәтле имам мөхтәсибләр, имам хатибләр һәм ватандашларым. Башкортстан мусулмандары диния назараты исеменнән һезне изге Корбан гаете менән тәбрикләйбез. Безнең яраткан динебез исламдагы иң улы байрамларның береһе Корбан гаете мөбарәк булсын. Изге урындарга хаҗ кылуның тамамлануын аңлаткан был байрам тәрән әхлакый мәгънәгә ия. Ул тыныслыкты, ниятләрнең сафлыгын, якындарыбыз хакында хәстәрлекте кәүдәләндерә. Рухи камиллашу һәм изге гамәлләр кылу усуры булып тора. Бүген республикабызда конфессия-ара тыныслык һәм җәмәгать татулыгы хаклап калына. Гаилә кыйммәтләрен ныгытуда, яшьләргә әхлакый тәрбия бирүдә, хәйриялеккә һәм мәдәни агарту проектларын үстерүдә мусулман өммәтенең өлеше лә зур. Мин нимә әйткем килә? Хөрмәтле ва кадерле замандашларым, әйдәгез, тик ушу байрамдарда гына түгел, көндәлек тормышта, ябай көндәрдә лә бер-беребезгә игътибарлы һәм ихтирамлы булып калайык. Без иң беренче кешеләрбез. Был дөньяга Аллаһы Тәгалә тарафыннан бар ителгәнбез. Был дөньяда безгә бүлешерлек әйбер мал, яисә ара булырлык бер ниндәй дә сәбәп юк. Әйдәгез, ошу салынган корбан малдарының итен хакларга халып куймайык. Күршеләребезне, туган-тумасаларыбызны, балаларыбызны сакырып һыйлайык, кунак итәйек. Хәләл ризыктардан гына торган табын мәҗлесләрен әзерләп, күңел асайык. Аллаһы Тәгаләнең ризалыгы өчен ошондай гамәлләр кылып, бер-беребезгә шатлык, каваныч өстәйек. Фәни дөньялагы гомер һәтигәнсе үтәлә китә. Буны һез үзегез дә аңлап торасыз. Шуңа ла милләттәшләрем, мин һезне күңелебездән генә Аллаһы Тәгалә ризалыгы өчен ният итеп, якындарыбызга игътибар-ихтирам, хөрмәт күрсәтергә, уларга үзегезнең мөхәббәтегезне йәлләмәскә сакырам. Байрам булгас ул, байрам иң тәү нәүбәттә күңелдәрдә булсын. Хөрмәтле мусулмандар, изге Корбан байрамыбыз мөбарәк булсын. Рәхимле Аллаһы Тәгалә салынган корбандарыбыз, кылган гыйбадәтләребез бәрәкәтендә күңелдәребезгә, гаиләләребезгә, ватаныбызга һәм бөтен дөньяга тыныслык, муллык һәм бәрәкәттәр насыйп итһен. Адашкандарга тәүфик, гыйлем алучыларга файдалы гыйлемдәр, пардарга тигез мөхәббәт, сабыйларга бәхетле балалык, ил җитәкчеләренә зирәклек, халкыбызга хәерле хезмәттәр, илебезгә, көнебезгә тыныслыктар насыйп булсын. Ошу изге байрам һәр йортка тыныслык, кут һәм муллык килтерһен. Корбан байрамы мөбарәк булсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуh.